من الجنة والناس أعوذ بعزة الله أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامة من شر أعوذ بكلمات الله التامة من شر أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق لا حول ولا قوة إلا بالله. Көз тиюден қайсы бірлері сиқыр дейлер, қайсы бірлері хәлім yok дейлер. Көз тию болса, ол кіші ішлеген вақытында бір нәрсеге де қолы yapмай. Жықлаған вақытында да бик нашар түшлер көре башлай. Шулай сиқырда да қайсы жерлерден жығылып түшкенін көре, нәрседер аны итлер қуалаған, түрлі қияфетте бола. Бик жықлаған вақытында, тұрған вақытында бик арып, терлеп тұрған бола. Үшкіргесін жеңілет табалар. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم. Жығылып кетті біземе, жығылып кеткесін тәндер әлемет сәйшлеп кетейме, қолтырап кетіп тоңып кеткен. Мына шул вақытта кіре алалар. Аң жоғалтқан вақытында міне кіші қойса вақытта башы айданып кетті, шул вақытта кіре алалар. Операция вақытында, әлбәттә бисмилласыз ашаған вақытында, түрлі қияфетінде кірген мүмкіндер. Гүнах эшләгән вакытында җиннәрдә нәрсә икәнен белдем. Хәтта мен аларның күзләремне күргәнем булды. Инде сөйләшүен көн сайын сөйләшәбез. Ни өчен сөйләшәбез? Чөнки халыкны эшкәргән вакытында алар сөйләшә башлый. Ләкин җиннәргә ышанырга ярамый. Чөнки алар бик алдалый. Эшкәргән вакытында кайсы бирләре алар җылый башлый. Кайсы бирләре калтырана башлый. Кайсы бирләре бик көлә башлыйлар. Кайсы бирләре чыгып китәргә Кайсы бірлері қорқа башлайлар, теріге қақарана башлайлар. Менә шул вақытта кайсы бірлері бик ақыра башлайлар. Менә шул вақытта қорқып қалмасқа керек, чөнки өшкөрүче ол Аллаһның дошманы белән көрәшә. Син аны җиңә алмасаң, ул сине барыбер бер хәлгә ясарга мөмкин. Хәзерге вакытта шушындый кешеләр бар, акча өчен. Акча өчен. Эшкәрәләр дә җиңелчә генә эшкәрәләр. Әгәрдән эшкәрә башлагасын, калтырана башлагасын, җитте, барыгыз сез шушы кеше янына дип бәрәләр куркып. Менә мөхтәрәм гадис кадәшләрем, әгәрдә шушындый эшкәрүчеләрне күрсәгез, алар янында бармагыз. Һәрбер кеше эшкәрә алалар. Эшкәрү ул уен эше түгел. Уен эше түгел. Эшкәрәләр, ләкин эшкәргәннән соң авырта башлыйлар үзләре. Хатын-кыз эшкәрүче вазифасын башкара алалар, хатын-кызларга гына. Мен зәлләзи яшфагу индәху илля би изни. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. أعوذ بعزة الله وقدرته من شر ما أجد وأحذر. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بكلمات الله التامة أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة